Узган сайын гомер дигенебез, хатирелер бара өстәлеп, рәхәте дә рәхәт түгеле дә, булган икән булган җитәрлек. Узса диеп гомер әрнемәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Узса диеп гомер әрнемәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Теләсәк тә, теләмәсәк тә без, гомерләрнең булмас яңасы. Их, килә шул үкенмәслек итеп, рәхәтләнеп яшәп каласы. Узса диеп гомер әрнемәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Берәүгә дә җиңел бирелмәй ул, гомер дигән олы бу юллар. Үткәннәрдән сабак ала белсәк, җиңелрәк булыр барулар. Узса диеп гомер әрнемәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Узса диеп гомер әрнемәле күңел, яшисе бит әле, яшисе үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле. Үткәннәрне инде кайтарлык түгел, алдагысы булсын бәхетле, алдагысы булсын бәхетле.